21 июльдә Татарстан башкаласында дуслык уеннары башлана. Әлегә беренче катнашучыларны кабул итәләр. Исегезгә төшерәбез, программада йөзү, синхрон йөзү һәм суга сикерү төрләре бар. Суга сикерү остасы булган Испания спортчысының күнегүләрен хәбәрчебез дә күзәтте. Суга сикерү буенча Венесуэла җыелма командасы спортчысы Хесус Гонсалес көн сайын тырышып шөгыльләнә. 18 яшендә Пан-Америка уеннарында бронза һәм Көньяк Америкада көмеш медаль алган. Алда яңа этап – дуслык уеннары. Киләчәктә минем үз принципларыма турылык саклап каласым, үрнәк гаилә корасым, хезмәт сөючән кеше спортчы буласым килә. Казанда Хесус икенче тапкыр узган ел шәкерт буларак килгән иде. 7 ай ул Татарстанның баш тренеры Павел Муякин җитәкчелегендә Казанның үсеш үзәгендә шөгыльләнде. Спортчылар өчен биредә шартлар бик яхшы. Аерма бик зур, чөнки үзебезнең илдә бассейннар белән зур проблемалар күзәтелә. Шуңа күрә мин монда шөгыльләнергә тырышам. Күнегүләрне нигездә биредә уздырам. Казан миңа бик ошый Хесус, бигрәк тә гаилә үзәге сокландырган. Спортчының планнары зур. Алар арасында 2024 елда Олимпиадада катнашу һәм Россия университетына укырга керү. Мин монда белем алу, университетта уку өчен бөтен көчемне куям. Хәзер мин бу турыда карарны көтәм. Хесус һәм башка спортчылар өчен киләсе атнада ук җан атарга мөмкин. Су спорт төрләре буенча дуслык уеннары халыкара ярышларының беренче этабы Казанда 19 июльдән 3 августка кадәр уза. Алия Галиуллина, Станислава Виженская, Ленар Гайзатуллин, Татарстан яңалыклары.